Чиста су республика программасы гамәлдә. Буа районының Буйырган авылында яңа су үткәргеч төзиләр. Шуеннан ясалган иске гидросистеманың куллану вакыты ширек гасыр элек чыккан. Шуңа күрә авылны су белән тәэмин итү проблемасы актуаль. Быелгы коры җәйдә аны аеруча нык сиздиләр. Буйырган авылы урамнарында су үткәргеч чокырлар казыйлар. Иртәдән караңгы төнгә кадәр техника гөрелтүсе тынмый. Биредә Опас районыннан килгән төзүчеләр бригадасы эшли. Буйырган авылында су көтәбез. Бергә бу елны бетергә җыенабыз инде. Яңа су үткәргеч салоны Буйырган халкы түземсезлек белән көткән. Бирәк тә югарыда урнашкан Күпер, Пушкин, Яшьләр урамнарында яшәүчеләргә кыен. Җирле ветеринария табибы Геннадий Логиновның әйтүенчә, өске урамнарда яшәүчеләр җәен ай ярым сусызлыктан интеккән. Басым җитмәү зур проблема иде. Су башлары да кичкенә иде. Бер башында гына су торды, икенче башында су бетмәй тормады. Авылда иске су үткәргеч 1967 елда төзелгән. Аннан файдалану вакыты 25 елга исәпләнгән. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча су белән тәэмин итү челтәрләрен яңарту турында карар кабул ителгән. 1 миллион сум акча республика бюджетыннан грант рәвешендә бирелгән. Завершено уже 50%. Барлык эшләрнең 50% төгәлләнде инде. Альтаир компаниясе 14 километр су үткәргеч салырга планлаштыра. Быел системаны тапшырырга кирәк. Авыл халкы су белән тәэмин итүнең яңа системасы кертелгәч, ниһаять су проблемасы бетәр дип өметләнә. Әлегә зур газаплар белән булса да, иске су үткәргечтән файдаланалар. Фанис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.